Хөрмәтле дуслар, бүген күтәреләсе тема дөресен әйткәндә гуманитар фәндә яхшы эшләнмәгән. Шуңа күрә сез фақат тик бик аз санлы хезмәтләрдән генә ул турыда мәгълүматны җыя аласыз. Менә шул хезмәтләрнең берсе минем коллега белән чыгарган «Этнополитическая история» татар дигән китапта бар. Бу китаплар китапханәдә бар. Университет китапханәсендә һәм милли китапханәдә бар. Ну, bir 5-6 kitap миндә бар, артык түгел. Бүген 2 китапны алдым, менә кирәк кеше алла санында. Электрон кыяфәттә кызганыча каршы минемчә юк. Бармы? Димәк, кемдер эшләгән аны. Безнең рөхсәттән башка гына. Ансы булырга мөмкин. Анда үз нечкәлекләре бар, ансын сагыннан әйтермен. Анда киреш өлеше итеп мин шуны әйтергә уйлыйм. Алтын Урда дәүләте турында сез инде кайбер лекциялар укып ишеттегез, һәм шуңа күрә гомуми күзаллавыгыз бар. Әмма чынлыкта Алтын Урданың төп эштәлеген аңлау өчен бик яхшы белергә кирәк кабилә системасы турында. Менә Алтын Урданың яшерен тарихы бик өйрәнелмәгән. Чынлыкта кабиләләр тормышына һәм кабиләләр системасына барып таша. Бу турыда дөньяда чынлыкта бар 3 кенә хезмәт. Аның берсе Төркиядә чыккан, берсе Америкада. Икенчесе безнең тарафтан эшләнгән. Шуңа күрә бик күп санлы хезмәтләр укый алмыйсыз бу темага. Мин ни өчен шуннан башлап киттем сүземне? Бездә шундый бер ялгыш караш бар. Имеш, әгәр дә кабиләләр булса, ул артта калган дәүләт була икән дигән. Бу электән килгән караш шундый. Әмма сез әгәр дә күзегезне ачып карасагыз, бүген дә күп илләрдә кабиләләр бар. Мәсәлән, Сауд Арабстанда кабиләләр исән-сау яшиләр. Башка гарәп кабиләләрдә исән-сау. Аннан соң Казакъстанда да кабиләләрне беләләр, Төркмәнстанда беләләр. Ну, берсе дә бик артта калган җәмгыять түгел. Шуңа күрә ул кабиләле җәмгыятьләр, артта калган җәмгыять дигән караш, ул европоцентризм карашы. Теге күчмәләргә эштән карау буенча формалашкан караш. Чынлыкта ул тамырдан ялгыш. Чөнки кабиләләрдә төрлеләре була, һәм кайбер кабиләләр, бигрәк хәзерге заман кабиләләре, яисә Алтын Урдадагы кабиләләр, алар борынгыдан килгән, теге кан юнәлешендә төзелгән иске кабиләләр түгел. Менә әгәр дә игътибар белән тыңлаган булсагыз, алдагы лекциялар Чыңгыз хан заманында әле монгол кабиләләре исән-сау булган, төрки кабиләләре дә күп булган. Чыңгыз хан армияны төзегән вакытта чынлыкта кабиләләрне бута бетергән. Бер кабиләдән сугышларны икенчесенә күчергән, аннан өченчесенә күчергән. Шуңа күрә ул кабиләләрнең исемнәре булган, исемнәре сакланган, әмма алар теге борынгыдан килгән, кан туганлыгын нигезендә корылган кабиләләр түгел. Махсус рәвештә эшләнгән. Чөнки кан туганлыгы буенча кабиләләр сакланса, ул үзәк хөкүмәткә куркыныч булырга мөмкин. Чөнки туганлык нигезендә каршылык күрсәтергә мөмкин. Ә булай тегендә монда армия таргаткан вакытта, ул вакытта армия командующина буйсына даган халык, шуның белән вәссәлам. Бу үзәк хөкүмәт өчен уңышлы, уңай нәрсә булган. Шуңа күрә Монгол империясы төзелә башлаган вакытта ук сез анда күрәсез күп кенә кабилә исемнәре. Мәсәлән, Рашид эд-Динның китабыннан табаласыз күп кенә кабилә исемнәрен, яисә теге монголларның яшерен тарихы Сокровенное сказаниедә сез күрәсез күп кенә кабилә исемнәрен. Әмма конкрет ниләргә төшеп карасагыз, чыгаракларга шуннан күрәсез, бу кабиләләр инде катнашкан булганнар бер-берсенә. Шуңа күрә күбрәк сакланган исемнәре, җисемнәре түгел. Менә моны истәп торырга кирәк. Бу сыгыннан сезгә кирәк булыр кайбер нәрсәләрне аңлау өчен. Бу бер әһәмиятле киреш сүз. Икенчесе, шулай карый борынгы күчмәләрдәге дәүләт системасына. Менә әгәр дә гуннар заманын карасагыз,
яисә борынгы төрки каханлыкларны карасагыз, анда сез гел күрәсез. Уң кул һәм сул кул дигән төшенчәләр, уң канат һәм сул канат дигән төшенчәләрне күрәсез. Анда борынгы төркиләрдә ул кай вакытта көнбатыш һәм көнчыгышка бүленү, икегә бүленеп йөрү булган. Шундыйда бу дәүләт төзелешенең үзенчәлекләре белән бәйле әйберләр. Чөнки менә үзәктә утырган хөкемдар хан һәм армия төзелгән ике канатлы иттереп, ике фаланг иттереп, үз чиратында ул ике канатның шулай ук тагы икегә бүленеше булган. Бу шундыйда хәрби хәрәкәт, армия хәрәкәтләренең төзелешләре, ләкин соңыннан шул ук әйберләр ятканнар дәүләт төзелешенә дә. Әгәр дә Рашиддинны алып карасагыз, Рашиддин үзенең әсәренең бер урынында яза, нинди кабиләләр бирелгән Жушига, ягъни Шыңгыз ханның өлкән улына, Жуши битендә Алтын Урдага, Жуши улысына нигез салучы. Һәм Рашиддин сөйли, Жушига Шыңгыз хан тарафыннан 4 меңәр кешедән торган гаскәр бирелгән ди, һәм исемнәрен атай. 2 хәрби отряд, меңәр кешелек, Уйшын кабиләсенеке. Берсе исеме Сиджут дип бирелә, Салҗыгыт кабиләсе ягъни. Тоже 1000 кешелек. Өченчесе Кингит дип бирелә. Кайбер шигырьләрдә бирелә Кенигес дип. Менә 4 меңлек гаскәр Шыңгыз ханның иң баштагы гаскәре. Һәм булар шунлыкта шушы дәүләтнең нигезен тәшкил иткәннәр. Чөнки Алтын Урда чорында 4 кабилә ханны тәхеткә күтәрүче кабиләләр булганнар. Ну, сез шуны аңларга тиешсез, бу структура. Дүртлектән торган структура, кабиләләрнең составы үзгәрергә мөмкин. Кайбер кабиләләр кечеләнгәннәр һәм төшеп калганнар, алар урынына башкалар күтәрелгәннәр, ләкин алар 4 булганнар. Ну, 4лек бик уңайлы, чөнки аның икесе бер канатта, икесе икенче канатта, сол һәм уң канатта, ортада хан. Ләу шул борынгы заманнан килгән, гуннар заманынан килгән дәүләт төзелешенең бер элементы. 4лек. Соңыннан аның кайбер якларын мисал аңлатырмын. Менә бу 4 кабилә шунлыкта бик әһәмиятле. Аны гадәттә йөртәләр карашәбәкләр системасы дип. Карашәбәкләр системасы. Ну, карашы дигән сүз ул төрки сүз, карап торучы дигәннән кыскартылган. Карашәбәкләр. Шунлыкта ул 4 кабилә башында торган аларның җитәкчеләре бәкләр. Мин сезгә әйтәм инде, ханны тәхеткә күтәргәннәр. Ул хәтта аның физик кыяфәте булган. Ханны тәхеткә күтәргәннәр, ак киезгә утырып, 4 башыннан тотып, тәхеткә күтәреп менгәннәр. Ла татарларда бар шундый сүз, тәхеткә мендерделәр, менгәргәннәр дигән. Ул шуннан калган. Һәрбер ышыннан тоткан бер бәк. Менә бу системаның кызык ягы нәрсәдә? Нисәгенә карабыз? Кызык ягы нәрсәдә бу системаның? Бу кабилә бәкләре җитәкләгәннәр иң көчле кабиләләрне. Һәм шунлыкта алар төзегәннәр хан гвардиясын. Ханның төп гаскәре шулардан торган, төбелеше. Башкалар да бар, ләкин бу төп хан гвардиясы. Гадәттә булай торган булган. Шушы ханны тәхеткә күтәргән кабилә җитәкчеләренең, бәкләрнең кызлары ханга кияүгә чыкканнар. Һәм Алтын Урда чорында гадәттә ханнарның 4 төп хатыннары булган. Шул хатыннан туган балалар гына 4сеннән туган тәхеткә утыра алганнар. Анда башка хатын-кызлар да бик күп булган. Кай вакытта Шыңгыз ханның анда 5000 хатын-кызы булган үз янында, ну хатыннар, законлы хатыннар 4. Чөнки ул хатыннар артында торган кишле кабиләләр һәм шул кабиләләрнең юлбашчылары. Менә бусы бер яктан. Димәк, шушы кабилә җитәкчеләренең кызлары ханга кияүгә чыкканнар, әмма
ханның кызлары бирелгән шушы бәкләргә кияүгә үз чиратында. Менә шуннан килеп чыккан бер хөкем итүче корпорация үзенә күрә бер шундый супер кабилә булып чыга инде бу, бер-берсенә бәйле булар барысы да. Һәм шушы бәйле бәкләр артында тора кабиләләр, көчле армия. Шуңа күрә Алтын Урда ул автократик дәүләт булмаган. Чөнки шушы 4 кабилә җитәкчесе әгәр дә хан начар хөкем итсә, аны үтер алганнар, яисә тәхеттән төшер алганнар. Үзләре күтәргәннәр, үзләре төшергәннәр. Әмма алар барбы үзләрдә ханга бәйле булганнар, чөнки һәрбер кабиләгә бәкне хан күтәрелгәч, хан яңа кешене куя алган. Шул нәселдән булган, шул бәкләр нәселеннән булган башка кешене кабилә башына утырта алган. Димәк, булар бер-берсенә бәйле булып бу система. Менә бу Алтын Урданың нигезен шушы система тәшкил иткән. Аны әле хәзердә безнең кайбер тарихчылар аңлап бетермиләр бәйләрне. Но чынлыкта бик кызыклы, әһәмиятле һәм борынгы заманнан килгән система. 4 кара шәбәк системасы дип атала. Тагы моның кайбер нечкәлекләре бар, алдан әйтеп китәм, теге төп эшкә күчкәнче. Мин сезгә әйттем инде, кай вакытта шушы 4 кабиләнең берсе юкка чыгарга мөмкин. Табигый сәбәпләр аркасында, яисә сугыш вакытында төп ирләр үлеп бетәләр дә кабилә көчсезләнә. Андый вакыйгалар булган. Яисә авырулар килеп чыгып, халык кырылган да кабилә шулай юкка чыккан төбелеше. Ул вакытта ул кабилә урынына башкасы килгән. Һәм теге караган вакытта структурада яңа кабилә барлыкка килә. Әмма барбер структура 4 кабилә булып калган шул килеш. Бу үзгәрешсез структура. Алтын Урда җимерелә башлаганчы, гел шундый 4 кабилә кешеләре без күрәбез дәүләт башында. Моның тагы нишкәлекләре шунда, бу хан янындагы, аның якыннары битендә ул туганнары хәтта 4 кабилә җитәкчесе сарайда гел хан янында булганнар. Һәм хан берәр кагазгә, әһәмиятле дәүләт кагазына кул куйганда, я печать сукканда, шушы 4 кабилә җитәкчесендәге мөһре салынган булырга тиеш. Расланмыйча торгалар тарафыннан бу кагаз тормышка ашмаган. Димәк, булар үзенә күрә тәшкил иткәннәр, соңыннан йөрткәннәр диван дип, хан янындагы якыннар. Һәм аларны еш кына сез менә Тизенгаузенның хезмәтләрен, анда басла хезмәтләрен укыганда, ул кешеләрне русчага тәрҗемә иткәндә столбы державы, ягъни 4 яктан ныгыткан багана кешеләр булар. Алар реаль шәхесләр булганнар. Кайберләре сезгә билгеле шәхесләрен әйтә алам. Менә шул, мәсәлән, сезгә билгеле булган Идегәй шуларның берсе булган. Или сезгә билгеле булган Мамай шуларның берсе булган. Төрле дәврдәге, булар төрле кабилә кешеләре, әмма алар тарихта билгеле шәхесләр. Әгәр дә мәсәлән сез 14нче йөзнең урталарыннан карасагыз, анда башка кешеләрне дә күрә аласыз. Еш кына менә венецианецларга, яли генезларга карата язган грамоталарда ул кешеләрнең куллары бар, исемнәре дә бар. Кабиләләре төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә кай вакытта сез күрәсез Кыят кабиләсе, кай вакытта Найман кабиләсе, башкаларында күрәсез. Идегәй инде ишетә беләсез Мангыт кабиләсеннән. Шуңа күрә кабиләләр башка да булырга мөмкиннәр. Әмма система 4ле. Менә еш кына шундый сорау туа, бу кабиләләр системасы ничек бәйле Алтын Урданың гомумән эшке территориаль төзелеше белән дә бәйле. Менә сезнең каршыгызда бер карта күренә монда. Билгеле, бу карта чынлыкта бик дөрес түгел, шуңа күрә төзәтәсе була. Эш нәрсәдә монда? Менә бу кызыл белән буяган, ул бит инде дөресен әйткәндә Алтын Урда. Ләкин Алтын Урда içine Rus krizleri de kirgen, mandalar tışta kalganlar nişattır. Hem ondan sonunda Altın Orda'nın tüp bölünüşü dürüst verilmegen.
Менә Рашиддинны карасагыз, Рашиддин әйтә, Алтын Орда төзелгән вакытта, бу инде Бату хан заманына туры килә, төп төзелешләре. Алтын Орда бүленгән ике өлешкә, Рашиддин әйтә. Алтын Орда ике өлешкә бүленгән. Менә монда Улус Бату дигән өлешнең чынлыкта исеме Ак Орда. Монда дөрес язмаганнар. Аның сәбәпләре бар, соны әйтермен. Ак Орда бу Алтын Орданың көнбатыш өлеше булган, Ак Орда. Ул көнбатыш өлеше хәзерге Урал Җаек елгасының уң як ягына кадәр Иделдән бу якка чыккан. Ә менә Җаек елгасыннан көнчыгышка таба Урта Азияны да кертеп, һәм ул территория барып җиткән чынлыкта Об елгасына кадәр бөтен Себердә кергән. Ул Көк Орда җирләре. Көк Орда. Җаектан алып Обка кадәр. Ну, хәзер мин аларның кайсы яктан кабиләләр белән бәйле икәнен сезгә аңлатам. Ну, башта бер монда нишкәлек бар. Галимнәр тарафыннан уртак фикергә килеп булмады. Менә сез анда күрәсез, Шайбан улусы дигән сүз. Шунлыкта. Шунлыкта галимнәр арасында бәхәс бара. Шайбан урдасы Ак Урдага кергәнме, Күк Урдага кергәнме дигән. Шигараклар күбрәк булган дәврдә, бу 14нче гасырның икенче яртысында, Шайбан урдасы еш кына Күк Урда эчендә күренә. Әмма минем фикер буенча, ул элекке заманда Ак Урданың кисәге булган. Һәм Шайбан урдасы менә монда еракта түгел. Аның берлеше Татарстан территориясендә дә булган. Болгар вилаятының көнчыгышы һәм Урал буйлары, Башкортстан җирләре кергәннәр Шайбан урдасына. Һәм ул Ак Урданың берлеше булган баштагы дәврдә. Шайбан урдасы нигезендә Сыгыннан Себер ханлыгы ишан. Ул соңрак, мин ул турыда сезгә сөйләм, ә мин сезгә хәзер кайбер территориаль һәм сәяси әйберләрне сөйләм. Менә әйттек инде, Алтын Урданың төп икегә бүленеше булган. Бу иң баштан ук Алтын Урда ишкан заманнан ук булган. Ярар. Без моңа ни өчен игътибар итәргә тиеш? Менә мин сезгә алдагы бер лекция сөйләр менә Идегәй дастаны турында. Идегәй дастанында бик кызык сүзләр бар. 9 батыр турында һәм 8 ил турында. Аны дастан укыган кеше хәтерләргә, искә төшерергә мөмкин. Менә монда да бер бу шулай ук традицион нидә иске рухта бирелгән бу дәрес бүленеше шунда. Аңа тукталырбыз. Менә сез бит инде хәзер Ибн Батутаның кайбер урыннарын укыдыгыз, шулай бит? Укыдыгызмы? Исегезгә төшерәм, Ибн Батута Алтын Орда булган вакытта Биштау дигән урында, Пятигорский янында, анда ул тап була бер бик зур бәйрәмгә. Анда шул бәйрәм вакытында, анда ул башында ахырына кадәр катнаша, бәйрәмне тасвирлау бар. Һәм Ибн Батута булай дип яза. Үзбәк ханды кабул итте анда бер парад кебегә бер дә гаскәр күзәтү булды дип яза. Гаскәр күзәтү вакытында анда катнашалар темниклар, 10 мең гаскәр буйсындырган бәкләр. Аларны Эмир я Найон дип әйтә ул берничә чиратта. Һәм булай ди. Үзбәк хан каршында тезелеп бастылар шул темниклар. Һәрберсе үзенең белән бар иде гаскәрләре. Һәм әйтә, алар 17 кеше иде темник, 17 темник. Менә бу 17 темник артында бит торган 170 меңлек гаскәр. Бик зур санда гаскәр. Һәм Үзбәк хан каршында анда ритуаллар бар. Алар Үзбәк хан каршында тезләнеп, атларының таякларын үбеп анда ул темниклар басканнар, басып торганнар һәм Үзбәк хан парадны кабул иткән. Менә кемнәр соң бу 17 гаскәр башлыклары? Кызганча каршы Ибн Батута безгә
аларның кабилә белән бәйлекләрен күрсәтми. Әмма әйтә 17 кеше. Менә минем фикер буенча Ибн Батутаның башка язган әйберләренә чыгып караганда, бу 17 кабилә гаскәренең 8-е көнчыгышта күп урдада булган. Ә 9-ы ак урдада. Һәм менә Идегәй дастанындагы 9 батыр дигән сүз, ул шушы 9 темник турында сүз бар шундый Идегәйдә. Ну бу соңгы дәврләрдә, әмма хатирәдә сакланган булган. Менә хәзер безгә карарга кирәк бер схемага. Теге схема шул булыр микән? Шуннан соң мин сезгә аңлатам моның нәрсә икәнлеген. 10,000 кеше. Ну бу 10,000 гаскәри. Темник бер темник кабылсанган 10,000 гаскәр. Ну аны гаскәре бәлки 10,000 булмагандар, ләкин башта ул барбыр 10,000 кешелек булган. Аннан соң әзрәк сор вакытта кимергән мөмкин, 8,000 дә булырга мөмкин, 9,000 дә. Ну ул тема дигән сүз темник артында 10,000 гаскәр тора. Менә хәзер сезгә игътибар итегез, менә бу сезгә бирелгән схемада. Менә монда бар Олы Карашәбәк, Бәкләрибәк дигән сүз. Ну, аның исеме кай вакытта төрки шаракларда Улу бей. Анда кайбер шаракларда фарсларда Бәкләрбәге, рус шаракларында князь-князей дип бирелә. Бәйләр бәйе дигән сүзләр дә бар. Ләкин бу шынлыкта менә шушы сезгә әйтелгән 4 Карашәбәкнең берсе. Өлкән князь дигән сүз. Өлкән бәк. Менә һәр без сез белән әйләнеп кайтабыз кире Ибн Батутага. Ибн Батута яза 17 темник турында. Шушы 17 темниктән берсе иң өлкәне Бәкләрбәге булган. Русча князь-князей. Ни өчен руслар шулай атаганнар аңлашыла? Ул шушы Бәкләрнең өстендә торучы шәхес булган. Ягъни ул алар өстеннән алар белән командалык иткән, армия башында торган, чөнки булар артында барысында хәрбиләр тора. Һәм ул дәүләттә ханның кала иң әһәмиятле икенче кеше булган. Олы бей. Бәкләрбәге. Шунлыкта Бәкләрбәге баш кала янында, хан янында булган. Һәм ана янында тагы аннан башка 4 кабилә җитәкчеләре. Аннан башка тагы 3 булар, барысы 4, тагы 3 кабилә. Менә хәзер менә ничек итеп аңларга кирәк, әгәр дә без теге 17-леккә борылып кайтсак. Мин әйттем инде 17-нең берсе өлкән булган, өлкән бәк. Кала 16 кабилә. Менә бу 16 кабилә шундыкта 8-е күк урдада булган, 8-е ак урдада. Һәм ул кабиләләр һәрберсе 10,000 гаскәр бирүчеләр булганнар. Менә шуңа күрә сез Ибн Батутаны укыган булсагыз, анда шундый тасвирлама бар. Ибн Батута бара Хорезмга. Хорезм битендә Сырдарья ягында, теге якта. Һәм шунда Ибн Батута күрә бер суд процессын. Һәм әйтә, судта бар иде казый, аннан соң мөфтиләр әйтмәйдә, правовед, мөфтиләр булганнар анда. Һәм әйтә, тагы бар иде 8 әмир. Бу шул 8 әмир, шул темниклар бәкләр инде шул яктагы, алар кабиләләрнең суд эшләрендә катнашканнар. Димәк, көнчыгышта 8 кабилә утырган, көнбатышта бергә артыграк, ләкин 8-лек өстендә утырган шушы уртак Бәкләрбәге. Бу нәрсә дигән сүз? Менә бу 4 кабилә системасы үз ичендә, ягъни ак урданы карарга була 10 канат дип, күк урданы сол канат дип, тагы 2гә бүленеш булган.
дүртәрдән. Бу ягъни бөтен дәүләттә булган система кабатланган ичке бүленешләрдә дә. Менә шуңа күрә әгәр дә сез Идегәй заманнарын күрсәгез, бу бит инде бигрәк тә 15нче гасыр башларында еш кына Идегәй турында әйтәләр. Он был правителем левого крыла, сол канатның җитәкчесе. Тагы бер бәк турында сүз бара, Тәгинә исемле, ул Шириннар кабиләсеннән, ул уң канатның җитәкчесе иде. Монда шуны истәттерә кирәк. Ике канат, уң һәм сул канат, күк Орда һәм Ак Орда. Традиция буенча Ак Орда саналган өлкәнрәк буларак. Бату хан заманыннан Ак Орда өлкән булып саналган. Шуңа күрә анда утырган, мен әйттем инде, бер кабилә артыграк булган уң канатта. Һәм ул кабилә, артыграк булган кабилә, уң канатның көчен дә арттырган бераз, сул канатка чагыштырганда. Шулай итеп, без сезнең белән дәүләт системасында күрәбез кабиләләрнең катнашканлыгын. Һәм чынлыкта Алтын Орданың бөтен ичке тормышы шушы кабиләләр белән бәйле. Моны кайвакытта аңлау авыр, чөнки Алтын Орда бит ул бик катлаулы җәмгыять булган. Сез беләсез инде, Алтын Орда бик күп шәһәрләр булган, шәһәр халкы булган. Күп кенә кешеләр шөгыльләнгәннәр авыл хуҗалыгы белән дәгән, ягъни иген үстергәннәр. Бит әле шулардан башка бар күчмәләр. Менә бу без тикшерә торган кабилә системасындагы кешеләр барысы да күчмә тормыш алып барганнар. Һәм аларның саннары чагыштырмача зур булган. Менә хәзер берничә мисал китерәм сезгә. Мәсәлән, Бату хан заманында күчмәләрнең саны, мен үзем санадым, 600 меңнән 800 меңгә кадәр булган. Бату хан заманында. Инде Үзбәк хан вакытында саннар җиткән 2 миллионнан алып, почти 3 миллионга кадәр. Билгеле, бу бердәп уйлап караганда бит инде бик зур масса. Барысы да бит инде хайваннар көтәләр. Һәм аның бит әле үзенең системасында булган күчмәләр өчен күчмәләр кышкыны төшкәннәр көньякка таба. Менә бу Сырдарья буйларына, Идел буенда камышлыкларга, чөнки анда кар астында бит әле ризык казыттыларга кирәк. Хайваннар шатырга кирәк. Җәйгә күтәрелгәннәр, кайберсе Көнбатыш Себергә, Урал буйларына, кайберләре монда Иделнең уң ягындагы җирләргә күтәрелгәннәр. Менә мен сезгә бер мисал китерәм. Апас районында бар Киятка дигән елга, Киятка русчасы, Кият елгасы. Ул кабилә исеме. Димәк, Кият кабиләсенең төп җирләре булган Кырым янында, алар җәйгә күтәрелгәннәр шунда ук. Исегездә тотыгыз һәм моны онытмагыз бер вакытта да. Билгеле, ул вакытта моның кадәр кешеләрне ашатып тору җиңел булмаган хайваннар белән бергә. Әмма биологик массада күп булган. Мәсәлән, сез аны бәлки ишеткәнегез юктыр. Идел буендагы Пойма елга 40 һәм 60 километрга сузылган булган элек. Менә бу ниләр платиналар корылганча. Һәм бар тасвирламалар, 19-нчы гасыр тасвирламасы, шул Пойма, Идел буендагы Пойма. Анда үлән үсә торган булган кешедән биегрәк. Нил кебек, Нилда кебек. Монда Нил кебек бик зур биологик масса булган, монда хайваннар ашату мөмкинлеге булган чынлыкта. Шуңа күрә теге Алтын Орда бик зур булса да, ул бит инде Дунайдан башлап, Көнбатыштан Об елгасына кадәр территорияны алган. Һәм анда хайваннарны ашату мөмкинлекләре булган. Ләкин шулай да халык саны 2 миллион 3 миллионга җиткәч, проблемалар барлыкка килергә мөмкин булган. Шуңа күрә менә бу мин сезгә сөйләгән кабиләләр, әле мин сезгә әйтеп, төп кабиләләр турында гына, хан гвардиясы белән бәйле кабиләләр. Аларның һәрберсенең үзенең күчү буенча урыны булган, алдан билгеләнгән урын. Теге теләсә кем теләсә кая барып йөрмәгән. Һәрбер елга бассейнда урын булып бирелгән булган, менә шу тамагыннан аның ишенә кадәр син күчеп йөрисең, һәм хан аны гел контрольдә тоткан, теләсә кем теләсә кая бер вакытта бара алмаган. Ул монголлар заманында
да шулай булган, һәм аннан соң инде Алтын Урда төзелгәннән соң да аның эчендә шул килеш калган бу система. Еш кына бу күчү системалары элекеге кыпчакларның күчү системаларына бәйле. Шуларның урыннарын алганнар да, шунда калганнар, шул килеш калганнар алар. Улай бирләр. Менә мин сезгә әйткән күчмәләр барысы да кабиләгә бүленгәннәр. Әле мин сезгә әйттем 17 кабилә турында гына. Чынлыкта шигаракларда мәгълүматларга караганда Үзбәк хан вакытында кабиләләрнең составы 50-дән алып 70-ка кадәр җиткән булган инде. Чөнки кайбер кабиләләр бүленгәннәр, яңалар барлыкка килгән шулар нигезендә, яисә аларны ясалма рәвештә бүлгәннәр, икешәр кабилә барлыкка килгән бер үк нигездә. Һәм саннар күбәйгән. Без кабиләләр турында күпчелек очракта беләбез, нинди мәгълүматтан. Менә Үзбәк хан дәврендә һәм аның алдында да гарәп сәяхәтчеләре килгән вакытта алар еш кына хан сарае булса кышкыра хан сараена кергәннәр, җәй көне булса кергәннәр хан термәсенә. Сезгә сөйләделәр микән? Хан термәсенең исеме Алтын Урда булган. Ва аны безнең халык бик белми. Урда дигән сүзнең ике мәгънәсе бар. Берсе аның дәүләт, икенчесе шушы дәүләтнең үзәге хан термәсе. Алтын Урда Монгол империясында да булган. Монда безнең Алтын Урда дәүләтендә дә шундый термә булган. Һәм ул чынлап та аның иши алтыннан булган. Менә бу Ибн Батута да башкалары тасвирламалары бар аның. Алар кергәннәр эченә күргәннәр аны, улай берләрне. Менә гадәттә сәяхәтчеләр килгән вакытта язалар. Яисә илчеләр булса, прием вакытында хан янында утырган 50-дән алып 70-ка кадәр әмир. Бу бәкләр инде. Менә төп кабиләләрнең җитәкчеләре шунда хан белән бергә кабул итә булганнар. Ләхәр сорау туа, бу мин әйткән 17 кабилә белән бу кабилә арасында мөнәсәбәтләр ничек? Ни өчен монда төрле санда кабиләләр? Моның үзенең аңлатмасы бар. Әгәр дә сез карасагыз, безнең дәфтәре Шыңгызнама дигән әсәрне, мин сезгә әйттем дә, ул басылган дәфтәре Шыңгызнама. Ул 17-нче гасыр ахырындагы әсәр. Монда сакланган Идел буенда. Аның бер урынында кабиләләр саралган урын бар. Мин ул турыда әйттем. Беренче лекцияда ул кабиләләр саралган вакытта аларның исемнәре китерелә, һәм кабилә билгеләре, тамгалары, кышлары, ураннары һәм башка билгеләре китерелә. Менә игътибар белән санасагыз, шунда кабиләнең саны я 16, я 17. Һәм аларның күбесе борынгы вакытта Шыңгызхан заманынан Шыңгызхан янында булган кабиләләр. Ләкин сез беләсез, монголлар яулап ала башлагач, мәсәлән, Жуши башта Алтайны яулап ала, аннан соң Иртыш янына килә яулап, һәм Жуши хәрәкәт иткән вакытта юлда булган башка кабиләләрне дә үзләре белән ияртә. Мен сезгә бер генә мисал китерәм, шуны күрсәтү өчен. Безнең Көнбатыш Башкортстанда башкортларның бер кабиләсе бар, аның исеме атала Кыргыз кабиләсе дип. Ул хәзерге Бакалы районына туры килә. Минем дуслар да бар Кыргыз кабиләсе арасыннан. Бу битендә кыргызлар башта Алтайда яшәгәннәр куядыр. Димәк, алар хәрәкәт дәврендә монда монголлар агымына эләккәннәр дә монда килгәннәр. Менә шундый башка кабиләләр хисабына кабилә саннары арткан. Ләкин монголлар янында электә булган кабиләләрнең статуслары югарырак булган. Мен сезгә әйттем инде, бердәш кабиләләр хан янында бик якын булганнар, гвардия тәшкил иткәннәр, ягъни алар электән хан янында якын булу сәбәпле ышанычлы саналганнар. Һәм менә бу 16-17 кабилә иң ышанычлы хан гвардиясында эшләгәннәр, бу дәүләтнең ядрәсе. Алардан башкалар, алар түбәнрәк дәрәҗәдә кабиләләр. Алар арасында күп булган элекке кыпчаклар, элекке төркмәннәрнең бабалары булган угызлардан калган, яисә кибаклардан калган кабиләләр, көнчыгыш кыпчаклардан кабиләләр, аларның статуслары бераз түбәнрәк булган. Шуңа күрә бу Алтын Урда җәмгыятендә
Ул бит феодаль җәмгыять инде. Тигезлек булмаган шунлыкта. Менә иң югары урында торган билгеле хан семьясы. Шыңгызилар. Мен сезгә әйттем, Шыңгызилар, элгеләксә әйттем, Шыңгызилар үзләре дә кабиләдән чыкканнар. Аларның кабиләсенең исеме Кыят. Кыят Буржигин тармагыннан чыкканнар. Һәм иң кызыгы шунда, Шыңгыз ханнар заманыннан ук булар кайчаннар моннан бүленеп чыкканнар һәм югары күтәрелгәннәр. Алар кайсы кабиләдән чыкканнарын белгәннәр үзләре. Ләкин кабиләдә калган элекеге затлы бәкләрнең бердеше инде түбәнрәк дәрәҗәдә бар. Чөнки алар хан дәрәҗәсенә җиткәннәр. Бәкләр шул кеш бәк белеп калганнар. Мен сезгә ничә әйтәм моны? Алтын Урдада Кыят дигән кабилә булган. Һәм әһәмиятле роль уйнаган чынлыкта. Алар ханга якын булганнар, чөнки электән килгән туганлык бар. Менә бу инде аксыякларның югары катламы шушы менә 4 кабилә ишеннән формалаштырылган. Аның бит менә туганлык ягыннан да уйлап караганда шулай булырга тиеш инде. Мен сезгә әйттем бит. Шушы 4 кабиләгә аларның бәкләренә хан кызларын кияүгә биргәч, аның бит инде туган малайлар принцессалардан туган булып чыгалар, аның балалары. Шулай бит. Һәм аларның статуслары югары була шуңа күрә. Шуңа күрә менә иң якыннар, иң югары дәрәҗәдәгеләр булганнар. Улар аксыяклар дип карасак була. Гадәттә монгол чыганакларында хан нәселен әйтәләр алтын урук дип. Алтын урук ул ру дигән синде алтын уру. Димәк Шыңгыз хан нәселе булар алтын урук, алтын ру. Алардан түбәнрәк дәрәҗәдәгеләр шушы 4 карачабәк кабиләсенең вәкилләре. Ләкин аларның да статуслары югары. Менә мин сезгә узган лекцияда әйтә башлаган идем аны. Дәфтәре Шыңгыз нәбәдә Аксак Тимер Булгарда алган вакытта, анда шулай ук Габдулла хан турында сөйләнә. Булгарда хан булган Габдулла хан турында сөйләнә. Һәм шуннан соң әйтелә. Аның янында бар иде 4 өлкән бәк. Һәм әйтеп куела. Алар шаһзадәләр иде. Алар турыдан-туры ханнан туган кешеләр түгел, ханнарның кыз туганнардан туган шәхесләр. Димәк, хан кызлары яисә ханнарның сеңлеләре булырга да мөмкин шулай. Шулардан кияүгә чыккан, шул семьядан туган шәхесләр. Шуңа күрә менә иң югары урында Шыңгызилар утыралар. Бит сез дөрес аңлагыз, Шыңгызилар нәселеннән барысы да хан булып бетә алмый, берсе генә хан була. Һәм анда бик күп кала якындагы башка тармаклар. Алар бит инде соңыннан я солтан дип йөртелгәннәр, тәхеттә утырмаганнар, яисә улан дигән сүз шуннан килеп чыга, огланнар. Улар барысы да Шыңгызилар нәселе. Теге мисгәте бит 4 законлы хатын бар. Ә менә әле төрле наложницалардан туган балалар тагын барбыр шу шәрәткә кергәннәр. Алар барбыр затлы сыралганнар, чөнки әтиләре бит Шыңгыз хан нәселеннән. Алар барысы да күп кенә масса тәшкил иткәннәр шунлыкта. Саннары күп булган. Ләкин берсе генә тәхеттә утырган. Шуңа күрә сарай тирәсендә алтын урук кешеләре күп кенә булганнар. Һәм әйттем инде, икенче урында тора шушы 4 карачабәк нәселе кешеләре. Һәм аннан соң алардан түбәнрәк менә бу гвардиягә кергән темникларның нәселләре. Менә барыгыз да ишетеп беләсез инде Мамай турында. Мамай ул чынлыкта кабилә башлыгы гына. Ләкин аның бер эские бар. Мамайның хатыны Бердебәк ханның кызы булган. Димәк, бу хан кияүе. Бердебәк ханның. Бердебәк ханның кызы. Ә менә кем хан кызына өйләнгән? Кияү. Ул башка темниклардан югары күтәрелгән, чөнки ул ханның семьясына, гаиләсенә кергән шундыкта. Иләнеп шулай. Аның өчен аерым исем булган Гурген, кияү дигән сүз. Димәк, Мамай гади генә темник булмаган, ә Гурген статуслы шәхес булган. Андый кешеләр тагы да булганнар. Шуңа күрә аларны теге сез сарай тормышларын сөйләгән вакытта улай берләрне күрә аласыз.
Менә бу катлаулы структуралар турында сөйләгән вакытта безгә хәзер башка мәсьәләләргә күчәргә кирәк. Менә әгәр дә ханның карасагыз, бәкләр бәге һәм 4 карача бәкләр булар барысы да бәйле армия эшләре белән. Менә бу төмән башлыклары аларга шулай ук бәйле. Монда ул вакытта хәрби эшләр белән чит ил эшләре бергә тоташкан булганнар, чит илләр белән мөнәсәбәтләр шушы кешеләр кулында. Шуңа күрә мислек әйтте бит, хан бер вакытта үзе генә карар кабул итмәгән. Булар белән киңәшеп. Һәрбер киңәш артында карача бәкләр торганнар һәм бөтен хәрби кешеләр, гвардияның хәрби кешеләре торганнар. Шуңа күрә бу әһәмиятле структура. Шундыйда мен сезгә әйткән менә төмәннәр, күчмә төмәннәр. Алар далада йөгереп кенә йөрмәгәннәр. Мәсәлән, сез чыгаракларны карасагыз, Кырым төмәне дигән сүзне ишетәсез. Кырым төмәне. Мамай шул Кырым төмәненең башлыгы булган. Димәк, аның кул астында 10 меңлек гаскәр һәм Кырым төмәненең башкаласы ул вакытта Кырымдагы Иске Кырым дигән шәһәр, башка исеме Сулхат. Иске Кырым. Кырым дигән сүз шуннан киткән. Иске Кырым дигән шәһәр булган Кырымда, башка исеме Сулхат. Менә Мамайның ставкасы шунда булган. Кышкы ставка Мамай шунда яшәгән, шул урында. Ләкин шундыйда шушы 10 меңлек гаскәр башында торган бәккә бер территория буйсынган. Кырым төмәне дигән территория булган, ул зур гына территория. Алар шуннан налог җыйганнар. Шул налогны беренче ханга биргәннәр һәм шул территорияны контрольдә тотканнар. Менә шуңа күрә бу 17 төмән бәге барысы таралып урнашкан булганнар төрле җирләрдә. Алар шунда күчеп тә йөргәннәр, шунда контрольдә ясаганнар. Мәскәү князьлекләре шулай ук шушы төмәннәргә буйсынган булган. Аның һәрберсенә буйсынган урыннар бар. Сез аны кай вакытта рус ялганларын күрә дә аласыз. Кемнәр кемгә буйсынган икәнләре кай вакытта килеп чыга. Болгар территориясе шулай ук буйсынган булган. Анда минем хезмәтләр бар. Болгар князьлеген, ул князьлеккә әйләнә буйсынганнан соң монголларга, анда Кыят кабиләсе кешеләре утыралар Болгар шәһәрендә. Кыят кабиләсе. Менә шулай итеп без дәүләт төзелешенең бер зур структурасын күрәбез. Күренеп тора, моның нигезендә кабилә һәм хәрби система ята. Аңлашыла бу, чөнки властьны тоттырга кирәк, көч белән тоттырга кирәк. Ләкин шундыйда башка төрле бүленешләр дә булган. Менә сез карагыз, бар бит әле шәһәр тормышы. Еш кына онытып җибәрәләр, Алтын Урда күчмәдән генә түгел, шәһәрләрдә һәм авылларда торышлардан торган Алтын Урда. Археологларның санап чыгарган нигезләрен әйтә аламын сезгә, Алтын Урдада 100-гә якын шәһәр булган. 100-гә якын шәһәр. Шуның 15-е, гафу итегез, шуның 35-е Идел буенда. Шәһәрләр системасы мислек әйтә башлады инде. Алар шулай ук Алтын Урданың сәяси системасына бәйле булганнар. Һәрбер төмәннең үзенең баш каласы булган. Мисал китердем сезгә, Кырым шәһәре, Кырым төмәне, шунда ук бәг утыра, шунда ук территория. Болгарда да шулай ук булган. Башка җирдә шулай ук булган. Димәк, шәһәрләр булай гына яшәмәгәннәр. Әле алардан башка бар бит, рус әйткәндә, столичный центр, сарай шәһәре. Сез Ибн Баттуны укыган булсагыз, күрдегез инде, сарай мегаполис булган ул вакытта. Менә Ибн Баттута бит яза, атка атланып шәһәрнең бер очыннан икенчесенә кадәр ярты көн бардым. Ибн Баттута атка атланып. Һәм галимнәрнең санавы буенча ул вакытта сарай Европада иң зур шәһәр булган. Халкы ким дигәндә 75 мең кеше. Һәм мислегә шәһәр тормышында бераз сөйләрмен сыгыннан. Әле мислегә әйтергә җанам. Бу инде Алтын Урданың баш каласы. Алардан башка бик күп башка шәһәрләр бар. Бу шәһәрләр белән
күчмәләр шулай ук бәйле булганнар. Менә Ибн Батутаның язмасын карасагыз, Ибн Батута нәрсә яза? Кыш көне ди, Үзбәк хан сарайда яши, сарай шәһәрендә. Ягъни гади ат караучылар далада ятканнар инде алар, хайваннар белән киткәннәр көньякка да. Бәкләр, затлы татарлар берсе дә чабып йөрмәгән анда. Шәһәрдә яшәгәннәр. Шуңа күрә сарай шәһәрендә Алтын таш дигән сарай булган, Үзбәк ханның сарае. Һәм Ибн Батутаның тасвирлары буенча ул сарай янында башка бәкләрнең сарайлары да булган. Барысы шунда бер җирдә, бер төбәктә булганнар. Ул аларны тасвирлап яза. Укысагыз күрә аласыз. Русчага тәрҗемә ителгән, аны карый аласыз. Димәк, бик кызык килеп чыга бит. Шундыйда Алтын Урданың элитасы инде ярым күчмә тормыш алып барган. Шәһәрдә дә яшәгәннәр. Менә мен сезгә беренче язга әйткән, безнең бар үзебезнең дастан Түләк һәм Сусылу дигән. Сез аны укып карасагыз, анда күренә. Түләк, мин аны Кыят кабиләсе вәкиле дип саныйм. Түләк бик шәһәрдә яши. Бу я Болгар дип уйлыйм мин аны. Великий город Болгар. Һәм аннан соң Түләк җәй җиткәч Башкортстандагы Балкан тауга бара да, шунда музыка инструментларында уйнап утыра, аның һәм карый. Бөтен җирдә хайваннар йөри. Ягъни булар җәйләүгә чыгалар җәй көне. Менә шушы хәлдә татарлар чынлыкта ярым күчмә кыяфәттә Алтын Урда җибәргәнчә яшиләр шулай. Шәһәрдә дә яшиләр, күчмә килештә яшиләр. Ну, бу шәһәр системасы, Алтын Урдагы шәһәр системасы, шушы элитаны тәэмин итү өчен эшләнгән шәһәрләр. Менә хәзер кичкенә генә сезгә сөйләп карыйм, бәзрәк шәһәрләр ул вакытта нинди булганнар. Сез Европа шәһәрләре турында укысагыз, Европа шәһәрләрендә пичрак булган, өстәгә су җибәргәннәр, аны шак-шак суны җибәргәннәр, антисанитария һәм бик күп авырулар. Менә Сарай шәһәрендә казу эшләре алып бардылар. Сарай шәһәрендә канализация булган. Суны трубалардан китергәннәр. Мунчалар булган. Җәмәгать мунчалары да булган, аерым мунчалар да булган. Кыйыну өчен теге ачык һавадагы ванна кебек әйберләр дә булганнар. Һәм шуларга суны җыю системасы да булган. Кар рәгәндә җыганнар суны, яңгыр яуганда җыганнар. Алар барысы труба буенча төшкәннәр шунда. Чөнки сез күз алдына китерегез. 75 меңлек шәһәр кечкенә шәһәр түгел, алар тәэмин итәргә кирәк. Ашатырга кирәк, кешеләр юлларга да урын кирәк, барысы да кирәк. Димәк, монда цивилизация булган дигән сүз. Һәм кешеләр шәһәр тормышына яшәргә күнеккәннәр шул заманнарда. Шундый ук ситуация башка шәһәрдә булган. Алтын Урдадагы күп кенә шәһәрләр зур гына шәһәрләр булганнар. Менә мәсәлән, теге Иделнең уң ягындагы Саратов янындагы Укек шәһәре. Аны бер Казан галиме Недашковский казыды, аның китаплары да бар, Казан университетында китапханалары бар китаплар. Анда барысы тасвирланган. Цивилизациялы яга торганында бөтен нәрсә эшләнгән булган. Хәтта җылыту системасы аерым эшләнгән, теге кан системасы, пиштә хәтта урамнан ягып, инде җылытканнар бар, бер чөнки анда кергән трубалар, җылы һава йөргән. Цивилизация булган шәһәр системасы булган. Шуңа күрә менә бу шәһәрләр белән территориялар арасында бәйлелек булу турында мин сезгә сөйли башладым. Менә иң яхшы итеп тасвирлаган шушы бүленүне 14-нче гасырның беренче яртысында Әл-Гамари, Әл-Амари дип русчага тәрҗемә итәләр. Менә Әл-Амари тыңлап торыгыз, нинди бүлемнәр бирә Алтын Урданың. Хорезм, Сыгынак, Сайрам, Яркент, Джент, Сарай, Маджар, Азак, Акчакермән, Кафа, Судак, Саксин, Укек, Болгар, Дербент, Шимгетура, Иберсибир дип тә бирә. Аннан соң шундый эшләр атала: Башкорт, Шулман дигән территориялар. Шундыйда менә бу территориялар хәзер аңлатам. Шундыйда монда саналган күпчелек шәһәрләр артында тора өлкәләр, вилаятлар. Күпчелек артында. Мәсәлән, Хорезм дигән төшенчә ул борынгыдан калган төшенчә. Шундыйда Хорезмның баш каласы Ургәнич дигән шәһәр булган. Шул Ургәнич тирәсендәге зур гына өлкә ул Хорезм дип атала. Ибн Батута тасвирламасы бар. Әмма кайбер урыннарда шәһәрләр булмаган. Мәсәлән,
Шулман. Шулман дип татарда әйтәләр, Каманың Пермягына ага торган югары агымын. Шулман. Демәк, анда ниндидер алтын Урда кешеләре булган, һәм археологлар аны исбат иттеләр. Анда шәһәр калдыклары да бар. Аккүл дигән шәһәр калдыгы бар. Әмма анда күчмәләр яши алмыйлар, шуңа күрә анда контроль ясаучы халык кына торган бераз. Шәһәрләр монда бик аз бу территорияда. Башкорт дигән территорияда шәһәрләр бик күренми. Бу Урал буе булып чыга бит инде. Ә менә Ибер-Сибир дигән сүз ул чынлыкта Төмән өлкәсен алып, хәзерге Омск өлкәсенә кадәр зур территория. Анда шәһәрләр бары булган. Шимгитура дигән шәһәр шунда булганлыгы билгеле. Шимгитураның элекке урыны Төмән шәһәр астында калды. Төмән дигән исем дә шул ул шәһәрнең бер исеме. Димәк, күрәсез, күп кенә өлкәләр булган Алтын Урда эчендә. Шушы өлкәләрнең башкалары һәм шунда утырган аерым кабиләләр. Таралып утырганнар һәм контроль ясаганнар. Бу үзенә күрә бер шундый хәрби сәяси система. Нигезендә армия, гаскәрләр ята. Кем шул гаскәрдә хезмәт иткән? Армиядә. Ул шул инде ул татарлар. Шулар власть тотканнар. Димәк, татар дигән төркем барысы да кабилә бүленешендә булган төркемнәр булганнар. Ләкин онытмагыз, монда татар дигән дип йөртелүчеләрнең барысында булган кабиләләргә кабил бүленеше. Кабиләсез татар булмаган. Кем кабилә системасына кергән, шул татар. Чөнки кабилә системасы аркылы гвардия кергәннәрдәге башкалар да шундый ук. Кемнәр кабилә бүленеше аркылы, шулар татар булып биргәннәр. Чөнки кабилә бүленешендә булган кешеләр армиядә хезмәт иткәннәр. Мисалга әйтте, берничә гвардия, ләкин башка кабиләләр дә кирәк вакытта армиягә чакырылганнар. Чөнки зур сугышлар вакытында мәгълүматлар бар, кай вакытта 200 мең, хәтта 300 меңлек атлы гаскәр җыелган Алтын Урда. 300 мең гаскәр күз алдына китерәсезме? Катышкы зур ул бит танковый колонна инде. Менә анда ул вакытта кыпчакларны, угызларны, башкаларын да җыйганнар армиягә. Но гадәттә менә шушы тип армия 170 меңлек 17 төмәннән тора торган гаскәр. Бу тип гаскәр. Татарлар университет исеме. Әйе. Хәрбиләр дигән сүз чынлыкта. Алар хәрбиләр 17 мең булды. 170 мең. 170 мең. 17 кабилә. Ләкин игътибар итегез, әле бит бу татарлардан башка халыклар да бар монда, Алтын Урда эчендә. Мәсәлән, болгарлар безгә бик якын бит инде. Яулап алу вакытында болгарлар бик каты тармар ителгәннәр, ләкин барып исән калганнар. Һәм Болгар вилаяты яшәгән, элеккеге Болгар дәүләтенең территориясе, андагы утрак тормышлы шәһәрдәге һәм авылда болгарлар шул кеше исән калганнар. Ләкин акрын гына бу төркем ассимиляцияләнгән, шул татарлар тарафыннан. Мен сезгә бер әйттем инде, 14нче гасырның урталарыннан башлап, дөрес әйткәндә 1357 елдан болгар теле бүтән эпитафиядә күренмәй. Бетә. Шуннан соңгы булган эпитафиядә язылган тел Кыпчак теле. Татар теле инде ул, борынгы татар теле. Ягъни башка халыкларның берлеше әкренләп Кыпчаклар булсынмы, болгарлар булсынмы, шушы бөтен масса эчендә ассимиляцияләнеп юкка чыгып барган һәм татар халкы формалашып барган. Ләкин бөтен кешеләр татарга әйләнмәгән. Мәсәлән, чуашларның бабалары, мордваның, мариларның, удмуртларның бабалары. Булар бит инде күбрәк урман эчендә яшәгән халыклар. Руслар шулай урман эчендә яшәгәннәр. Алар исән калганнар һәм үзләренең теге этник үзләрен саклый алганнар. Руслар яшәгәннәр үз территорияләрендә, рус князьлекләрендә. Әгәр сез карасагыз, менә Иделнең уң ягын, анда археолог тарафыннан ирәлгән татарларның таралышы Дала районына туры килә. Әле урман Дала районында татарлар кергәннәр, ләкин урман эченә татар кирип тормаган. Анда Мәскәү якларына, Псков, Новгород якларына, Нижний Новгород якларына, ичке урман якларына татар кирмәгән. Анда чөнки күчмәләр өчен мөмкинлекләр юк, ул сазлы урманлыкларында нишләр күчмәләр. Шуңа күрә анда яшәгән халыклар исән калганнар.
Демәк, ничек килеп чыга монда? Берничә категория халык булып чыга Алтын Урда халкы. Татарлар, гомуми алганда бу элита һәм хәрбиләр. Югары катлам. Булар дәүләт тотучылар. Түбәнрәк катлам бар. Болгарлар. Орта Азиядә электән калган төркиләр бар анда. Кимакларның токымнары, аннан соң уйгырларның токымнары, угызларның токымнары, төркмәннәрнең бабалары. Алар шул кеш калганнар анда. Барысы да ассимиляцияләнмәгән. Шул килеш яшәүчеләр дә калганнар. Булар бит ул вакытта мөселман булганнар. Булар икенче дәрәҗәдәге татардан түбәнрәк, әмма мөселманнар. Бар мөселман булмаган халыклар, мәсәлән, христианнар, руслар, бар маҗусиләр, шуашлар, мардывалар, марилар, удмуртлар, пермяклар дигәндә, Пермягында. Әле бит Кавказ халыклары бар. Кавказ халыкларының бердеше мөселман булганнар, бердеше христианнар һәм маҗусиләр. Анда бит осетиннарның бабалары, теге хәзерге Дагыстанлыларның бабалары, Кумыкларның бабалары һәм чеченнарның бабалары шул кеш барса калганнар шунда, алар шунда яшәгәннәр. Булар билгеле менә шушы элитага кергән барысы сыралган кара халык булып. Кара халык инде ул ясак төләүчеләр. Алар икенче һәм өченче дәрәҗәдәге халыклар. Демәк, күрәсез, бу Алтын Урда чынлыкта булган империя, зур империя. Һәм аның империя булуын Европада таныган. Мәсәлән, сез карасагыз, әгәр дә венецианцлардан һәм башка Европа кешеләреннән калган мәгълүматларны Алтын Урда башында торган, без аны хан дибез инде, кешеләрнең титулларын Европалылар император дип атаганнар. Алар Алтын Урданың империя булуын таныганнар һәм Европадагы империялар белән бер тигезлектә караганнар. Димәк, бу зур дәүләт статусы булган дигән сүз Алтын Урданың. Һәм һәрбер империядагы төсле, анысын әйттем мин сезгә, монда төрле катламнар булган статуслары ягыннан. Ләкин игътибар итегез, иң әһәмиятле төркем татарлар. Шуңа күрә еш кына Алтын Урда турында сөйләгәндә, читтәгеләр, иранлылар, кытайлылар, европалылар һәм башка гарәпләр гел Алтын Урда халкын татар диләр. Чөнки кем дәүләт тота, шуның исеме белән гадәттә бөтен халыкта талып йөртелә инде. Мин сезгә әйттем инде, бөтен халыкта татар булмаган. Без шуны истә тотсак, мин дөрес фикерләребезне бүләм. Менә тагы бер соңгы әйбер. Мин сезгә әйттем инде, Алтын Урдада төрле сынаулар буенча 50-дән алып 70-ка якын кабилә булган дип саныйбыз инде без. Кызганча каршы бик күп тырышлык куйсам да мин әле бүгенгә торгыза алдым фақат тик 37 кабиләнең генә исемен. Тарихи шараклар иҗарәк түгел, бөтен кабиләләрендә белмибез бүгендә. Әле шуның өстенә мин китергән сон ул 14-нче гасырның уртасындагы сон. 14-нче гасыр ахырына, 15-нче гасыр башына кабиләләр саны арткан 90-нан. Мен сезгә лекция аерым сөйләрмен Идегәй дастаны турында. Идегәй дастанында шундый сүзләр бар. 90 башлы урда дигән. Монда баш дигән сүз кабилә дигән сүз. Ягъни 90-га бүленгән кабиләләр. Һәм чынлыкта ул 90, кайвакта 92 кабиләнең исемнәре бар. Без аны 15-нче гасырда инде беләбез. Аны Урта Азиядә язылган шигъратлар саклаганнар. Ләкин кызганча каршы без соң дәвердәге кабилә исемнәрен элегрәк дәвергә күчерә алмыйбыз. Ялгыш ясарга мөмкинбез. Шуңа күрә мин әйтә алам сезгә бүген, без белә алабыз 35-37 кабиләнең исемен генә бүген. Һәм мин ясаган анализ менә бу китапта бар ул. Шуны күрсәтте. Бу 37 кабиләнең күпчелеге төрки кабиләләр. Монгол кабиләләре түгел.
Ләкин монголлар да бар араларында. Мәсәлән, мен сезгә әйткән Кыят кабиләсе, монгол кабиләсе, Конграт кабиләсе. Конграт кабиләсе кайсы яктан әһәмиятле? Конграт кабиләсе элек-электән Чыңгыз ханнар хатын ала торган кабилә булганнар. Хатыннар кабиләсе, Конграт кабиләсе. Идегәй нәселен әйттем, Мангыт кабиләсе, шулай ук монгол кабиләсе. Аннан соң мен сезгә әйткән Салҗыгыт кабиләсе, шулай ук монголлар. Менә сезгә ул кай вакытта тоелырга мөмкин абстракт төшенчә буларак, әмма сез әгәр дә башкортларны карасагыз, кабилә составын, хәзер башкортларның кабиләләре буенча зур хезмәтләр чыкты. Чиләбе өлкәсендәге башкортларның төп ике кабиләсе билгеле. Шуның берсенең исеме Салҗыгыт. Әгәр дә андагы Салҗыгыт кабиләсен барып карасагыз, кичерәк буйлап кап-кара монголлар ашаган кешеләр алар. Димәк, булар монголларның калдыклары. Аларның бер кабилә тормыш сакланганмы хәзер? Инде юк. Но әле кабиләдән, нинди кабиләдән булганнарын беләләр, бездән аермалы буларак. Димәк ки, булар абстракт төшенчәләр түгел, алар чынлап та булганнар, һәм алар яшәгәннәр, һәм калганнар. Һәм тарихи чыганаклардан исемнәре вакыт-вакыт хәзердә килеп чыга. Ва мен сезгә әйттем инде Идегәй дастаны турында. Идегәй дастаны ачып карасагыз, бигрәк тә нугайлар арасында сакланган Идегәй дастаннарының версиялары бар. Сез анда күп кенә кабиләләрнең исемнәрен очратасыз. Димәк, бу нугайларның хәтерендә булган, һәм алар шул кешене яздырганнар, һәм кирип калган. Менә гомуми нәтиҗәсен нәрсә килеп чыга? Билгеле, Алтын Урда ешкан вакытта монголлар килгәннәр монда. Шын монголлар килгәннәр. Ләкин алар Алтайдан хәрәкәт иткән вакытта күп кенә төркиләрне үзләренә ярткәннәр һәм шул килеш килгәннәр. Бара-бара башка кабиләләр үстәлгәннәр монда. Кай вакытта төркиләрне монгол кабиләсе ишенә кертеп куйганнар. Алар аңа карап монголга әйләнмәгәннәр, әмма кабиләнең исеме сакланган монгол кабиләсенең исеме. Мен моны сезгә ни өчен сөйлим? Әле Үзбәк хан дәврендә, Үзбәк хан бит 1342 елда үлгән. Сакланган тасвирлама Үзбәк хан сараенда монголча сөйләшкәннәр. Үзбәк хан мәсәлән үзенең бер бийек әмиренә мөрәҗәгать Тимур Кутлук Хорезм башында торган. Тимур Кутлукка әйтелгән монгол телендә мөрәҗәгать итте дип. Димәк, иң элита группаларында монгол теле сакланган булган әле. Әмма күпчелек халык күчмәләр булса да төрки телдә сөйләшкәннәр. Шуңа күрә чынлыкта мондагы монголлар инде күптән ике телдә булганнар. Монгол телендә эшләрендә булган, бөтен армия эшләрендә төрки тел кирәк булган, шуңа төрки телендә белгәннәр. Шуңа күрә 14-нче гасырның 2нче яртысында, 15-нче гасыр башында монголларның телләре югала, алар төркигә әйләнәләр, калган монголлар. Чөнки күпчелек масса, төп масса төркиләр булганнар. Билгеле, ул төркиләрнең тамырлары төрле. Мен сезгә әйттем, Булгар тукымы булган, Хорезм ягындагы кимаклар тамырлары, теге якта Көнбатышта Кыпчакларның нәселләре калганнар. Барысы да шунда эргәннәр, бер командага әйләнгәннәр шунда, шуның эчендә яшәгәннәр. Бу бит шушы Алтын Урда татарлар эчендә барган этник процесслар да. Татар халкы формалашкан, акрын формалашкан. Кай вакытта безнең арадан эзләп карыйлар теге Монголиядә кысты монголларны, кара булса инде ул шундай, кәкре аяклы, кыска буйлы. Безнең арада андыйлар да бар. Менә мин үзем Шәмәрдән поселогыннан, бездән микрорак түгел, Бырбаш дигән авыл бар, татар авылы ул, Бырбаш дигән. Бырбаш халкы арасында монголоидлар бар. Сез аларны бастырып куйсагыз, монголлардан бер айрылмыйлар. Кая? Бырбаш. Балташ районы. Бу алар кирип киткәннәр, шунда менә кан калган шул якта. Булырга мөмкин әйе. Шуңа күрә теге без саф монголны эзләп таба албыз үзебезнең арабыздан. Әмма кан бар, ген да бар, генетика да бар. Но билгеле без барыбыз да монголлар була алмыйбыз. Шуңа күрә менә ул килгән кешеләрдә яшәгән вакытта, кабиләләр системасында яшәгән вакытта
Калистаттырга кирәк, без төрле тамырлардан һәм төрле кабиләләрдән, төрле ырулардан яралганбыз шундыйда. Һәм менә шулай ук бер әһәмиятле әйбер. Үзебезнең территорияга якынрак килик тә, менә болгарлар турында да бер-ике сүз әйтеп китим мен. Мен сезгә әйттем, монголлар яулап алгач, болгарлар исән калганнар, исән калган инде аның. Үлүчләр дә бик күп булган. Яулап алган вакытта. Бу болгарлар шундыйда монда үзләре генә яшәмәгәннәр. Менә мен әйттем, хәзер исбат итәргә була, Болгар вилаяты территориясендә Кыят кабиләсе вәкилләре булган. Табылды кайбер материаллар Быркыт кабиләсе буенча. Быркыт кабиләсе эченнән чыкканнар Сибир князьләре, тайбугитлар. Һәм Уйшын кабиләсе вәкилләре дә күренә әзрәк Болгар вилаяты җирендә. Уйшын. Шуларны уйлаган вакытта аңлашыла, монда Болгар вилаятында төп халык болгарлар булсалар да, барбы татарлар килеп утырганнар алар өстенә. Һәм ул килеп утыручы бер элита булган. Алар Болгар шәһәрендә дә яшәгәннәр. Һәм властьны тотканнар, билгеле алар битендә коралланган гаскәрләр булган аларның. Димәк, монда әһәмиятле бер көч буларак шулар утырганнар. Һәм сез Болгар эпитафияларында күрә аласыз шундый Бийек әмир дигән төшенчәне. Бийек әмир дигән төшенчә ул монголларның Найон дигән титулына туры килә. Кабилә башлыгы дигән сүз. Исемнәре дә бар ул кешеләрнең. Кабиләсе генә язылмаган Кызанча каршы. Әмма ул шәхесләр монда булганнар. Шуңа күрә ничек дип әйтим, монда теге кай вакытта булгарчылар битендә әйтәләр, без барыбыз Булгардан туганбыз дип. Алар монда бу татарларны танымаска тырышалар, аларның барлыкларын. Әле бу бит Алтын Урда чоры. Соңыннан монда килеп утыра Улы Мөхәммәд үзенең отряды белән. Улы Мөхәммәд бит Кырымнан чыккан, шулай ук Алтын Урда вәкиле Улы Мөхәммәднең үз кабиләләре булган. Кырым янындагы Туктамыш хан белән килгән кабиләләр, мескан әйттем, Ширин, Барын, Аргын, Кыпчак 4 кабилә шулай ук. Ни өчен 4 кабилә икәнлеге дә мескә аңлаттым инде. Улы Мөхәммәднең якын туганы Туктамыш булган. Туктамыш ханның бабасы чыккан Мангышлак ягыннан, төп җирләре шунда булган. Һәм шул Мангышлакта булган вакытта ук аның хан янындагы 4 кабилә шушы. Мин санаган. Туктамыш хан белән килгәннәр. Килгәннәр генә түгел. Элекеге кабиләләрне кысрыклап чыгарганнар. Мәсәлән, Кыят кабиләсе, Мамай кабиләсе, Мамай битне бик каты җиңеләр Туктамыш хан тарафыннан. Мамай кабиләсенең кешеләрен кысрыклап чыгарганнар, алар төрлечә качканнар, таралганнар, бүтән калмаганнар Кыятлар фактически. Мамайның Кырым төбәгенә кирип утырганнар Ширин кабиләсе вәкилләре. Туктамыш хан белән килгән. Һәм шунда калганнар, соңыннан Кырымда без шул 4 кабиләне күрәбез. Һәм Улы Мөхәммәд шуннан күчеп чыккан вакытта берләшеп монда Казанга да алып килгән. Алар монда калганнар, Казан ханлыгы вакытында тагы без шул 4 кабиләне күрәбез. Ул шул ук 4 Карачыбак кабиләсе. Һәм менә соңгы бер институт турында әйтеп китәм. Ибн Батута заманы турында сөйләгәндә сезгә теге Биштау янында булган зур җыенда шундыйда аны аңларга кирәк, ул булган Кырылтай. Менә монголлар заманынан бирле, Шыңгыз хан заманынан бирле әһәмиятле мәсьәләне шишкән вакытта монголлар җыелганнар элитасы җыенга, Кырылтайга. Аның бар тасвирламалары гадәттә Кырылтай җыела торган булган бер хан урынына икенчесен утырту турында сөйләшүләр өчен. Монда бөтен Найоннар, бәкләр җыелганнар. Бөтен Шыңгыз хан нәселеннән кешеләр җыелганнар. Башта киңәшкәннәр, кемне тәхеткә күтәрәбез дип. Мәсьәләне игътибарда хәл иткәннәр аксыяклар гына. Шыңгыз хан нәселе һәм әмирләр, бәкләр генә. Ханга кандидатура сайлап алынгач,
тәхеткә утырткан вакытта бөтен халыкта катнашкан. Шул корылтай була инде ул. Димәк, монда үзенә күрә булган бер демократия, халык һәм бийек феодаллар, бийек бәкләр барысында катнашканнар дәүләт төзелешен эшләгән вакытта. Бу автократик дәүләт түгел. Һәм хан үзе генә хөкем итмәгән. Хан янында һәр вакытта киңәшче бәкләр бар. Хан аша хөкем итсә, 4 кара шәбәк ханны төшерә алган, хәтта үтерә дә алганнар. Моны атарга вакытта алар үтерә алганнар. начар хөкем итсә. Чөнки кай вакытта ханнар законнарны бозганнар, кирәкмәгән эшләр эшләгәннәр, ул вакытта шушы совет җыелганда хәл иткән. Алып атырга моны юкка чыгарырга. Советны мәсәлән Улхан үзе җыйганмы, әллә шулдакилар Үзләре дә җыела алганнар, хан рөхсәтенә башка да. Но монда катлаулы ни бар? Нәмәсәгә әйтте бит, алар чынлыкта ханның туганнары да булганнар бит. Шуңа күрә ул теге мондай кара кабулы җиңел булмаган, әмма без беләбез Алтын Урда тарихында кайбер ханнарны үтергәннәрен беләбез. Чөнки алар теге яки бу сәбәп аркасында хөкем итәргә ярамаганнар, ул вакытта хәл иткәннәр дә үтергәннәр ханнарны. Ну, бу гадәттә күрдеш, әмма монда әсәтергә уйлыйм, үзенә күрә бер дала демократиясе бар. Ягъни монда аристократлар барбер уртак фикергә килеп сөйләшүләр нигезендә хәл иткәннәр мәсьәләләрне. Теге мәҗбүри рәвештә шушы нәселдән генә куярга дигән сүз түгел. Ул Шыңгызый нәселе булган ханлыкка утырылган фақат Шыңгыз хан нәселеннән генә. Ләкин сайлап алганнар теге яки бу кешене. Сайлап алу ул җиңел процесс түгел, араларыннан яхшырак сайларга тырышканнар. Һәм монда тавыш бирү дә булган. Әгәр дә шушы Шыңгызыйларның һәм бәкләрнең бер өлеше каршы булса, ханны тәхеткә утырту авыр булган. Ну, килеп чыккан конфликт ситуацияләрдә без беләбез, аны ситуация вакытында озак кына сугышлар да булырга мөмкин. Бер төркем белән икенче төркем үзара сугышканнар. Андый нәрсә булган. бер кабиләсе белән икенче бер кабиләсе белән. Берничә төркем армиялар сугышканнар бер-берсенә каршы. Чөнки ике группировка, ике кандидатураны якласа, ул вакытта сугышлар килеп чыккан. Уртак фикергә килә алмасалар. Но менә мин сезгә сөйләгән системаның бер кимчелекле ягы бар кызганычка каршы. Мин әйтә башладым. Шушы кабиләләр системасы булганда 4 кабилә безгә әйттемдә беренче урында торалар. Һәм килеп чыга көтелмәгән вакыйгалар, мәсәлән, Шума башлана. Шума бит инде беркем дә сөйләп тормый, теләсә кем авыртырга мөмкин. Шума вакытында шушы кабилә башлыклары үлсә, яисә кабиләнең күп кенә кешеләр үлсә, яңа кешеләр килеп чыкканча, монда килеп чыгарга мөмкин үзара конфликтлар. Чөнки бит испаттыра кирәк. Бу 4 кабилә әйтик, алар берничә буын буенча утырган булсалар, югары урында. Ничек итеп аларны алмаштырырга башка кабиләгә? Аны бит испаттыра кирәк. Бу кабилә яхшы кабилә, затлы кабилә. Шуңа күрә монда килеп чыккан менә сезгә билгеле булган русча әйтелгән великое заметня нәкъ килеп чыга шушы Карашума вакыйгасыннан соң. Чөнки анда китә ичке каршылыклар. Хан нәселеннән кешеләр үләләр, варислар калмыйлар, бийек кабиләләр эчендә кешеләр үләләр, яңалары күтәрелгәнчә. Чөнки менә бу урда эчендә килеп чыккан шушы үзара низаклар вакытында чынлыкта шул кадәр таркаулы килеп чыга. Күк урдадан, көнчыгыштан яңа төркем Туктамыш хан җитәкчелегендә монда керәләр. Чөнки анда Карашума әзрәк булган, кабиләләр яхшырак сакланганнар, һәм чынлыкта Туктамыш хан үзенең әзер структурасы 4 кабиләсе килә дә шалт иттереп сарайда алып утыра шунда. Димәк, менә бу системаның начар яклары да бар. Теге бер нәрсә килеп чыкса, авыр вакыйгалар. Тиз генә парламент булса тиз генә сайлап куялар, башка кешене. Монда парламент юк. Шәхси теге һәрбер кабилә башлыгы катнаша, һәм һәрберсенә әһәмиятле урыны бар. Шуңа күрә бу яктан ул үзенә күрә дала демократиясе, ләкин шикләгән яклар да бар. Мен сезгә моны ни өчен әйтәм? Еш кына бит шундый караш бар. Бигрәк тә ул европалылар, ул Алтын Орда автократик дәүләт булган икән, анда теге бөтен нәрсәне хан хәл иткән,
Ул теге безгә күрсәләр бит әле, у Арда дигән фильмны. Бик шундый пичрак бер фильм инде ул. Анда бит барысында хан хәритә кешене үтерәләр анда, батырып керәләр дә када үтерәләр анда. Хан буйрыгы буенча анда нәрсәләр булмаган. Чөнки дәүләт системасы булган, ул системасы үзенең структурасы һәм иң әһәмиятлесе ул структура эшләгән законнар нигезендә. Сезгә бәлки сөйләгәннәр, бәлки юктыр. Шыңгыз хан заманынан эшләнгән яса дигән законнар системасы булган. Сез аны таба аласыз. Шаракларда бар ул. Кызгайча каршы Шыңгыз ханның бөтен ясаларда сакланмаган. Ләкин күп күдәлеше бар. Ул басылган русчада бар, эзләп таба аласыз, интернетта да бар яса. Анда һәрбер хәрәкәт буенча күрсәтмәләр бар, ничек эшләргә. Мәсәлән, Шыңгыз ханның заманында шундый күрсәтмә калдырылган. Әгәр дә диелгән берәр Шыңгыз хан нәселеннән кеше үзе тәхеткә утырса, шунда үтерергә аны. Үзе тәхеткә утырса, киңәшмичә. Шыңгыз хан нәселеннән булса да, үзе утырса, ул башта киңәшергә тиеш. Ничек ул үзе утыра ала? Андый кешеләр булган. Аны шунда үтерергә. Моның бит мәгънәсе бар. Чөнки аның бит дәүләт лидериясе бар. Шуңа күрә мондагы элита карарга тиеш, бу кеше ярыймы юкмы? Бәлки аның кимчелекләре бардыр. Һәм ул бит әле теге системада ярарга тиеш. Шуңа теләсә кем, теләсә ишек үтерә алмаган бер кайда. Аны әйттем бит. Башта аксияклар сайлаганнар, аннан соң кандидатура ярак дип тапсалар, халык каршында аны тәхеткә күтәргәннәр. Һәм тәхеткә күтәреп утырткач, шушы 4 кеше җавап та биргәннәр. Бу хан начар булып чыкса, алар җавап бирә тиеш булганнар. Алар бит утырттылар тәхеткә. Шуңа күрә аның теге рус әйткәндә система сдержек и противовес монда булган. Булай гына теләсә эшләп биреп булмаган. Бу дәүләт системасы. Һәм менә тагы бер специфик мәсьәлә, аны аңлатып китмичә булмый. Бар Алтын Урдада хатын-кызлар мәсьәләсе. Ул бик әһәмиятле мәсьәлә. Менә сез бәлки укыганыз бардыр. Кайбер европалылар Алтын Урдада булып киткәннәр. Мәсәлән, Вильгельм Рубрук булган. Марко Поло үтешле барып килеп чыкканында. Һәм алар язалар. Мәсәлән, Рубрук вакытында да алар хан янында булганнар. Һәм хан янында булганда алар әйтәләр, без диләр кирдек алтын шатырга, Алтын Урда ишенә. Һәм күрәбез, утыра хан, ханның уң ягында утыра хатыны. Ну, Катунь дип язганнар инде, хатын дигән сүз. Үзбәк хан вакытында да шул ук шатырда булганнар. Мәсәлән, Батухан шатырга кергәч күрә, Үзбәк хан янында 4 хатында утыра. Менә моның бик әһәмиятле бер ягы бар. Мин сезгә әйттем инде, Шыңгыз хан нәселеннән булган ханнар теләсә нинди хатынны калмаганнар. 4 бөек кабиләдән кабилә бәкләрен алганнар хатынлыкка. Һәм ничек килеп чыга? Әгәр дә бу хатын, аның титулы бикә, бегим, яисә султан дигән сүздә килеп чыккансында, бу хатын затлы нәселдән һәм аның артында аның кабиләсенең бөтен кеше тора. Шуңа күрә бу хатынның дәрәҗәсе югары булган. Һәм алар ирләре белән бер дәрәҗәдә утырып хөкем иткәннәр. Һәм без беләбез, 14-нче гасырда, мәсәлән, Тайдула дигән ханша хәтта ярлыклар бирә алган. Рус митрополитларына, венецианистларга үзенең ярлыкларын язып бирә алган. Һәм аның власте булган шундый. Димәк, Алтын Урдада менә бу затлы хатыннар югары дәрәҗәле булганнар. Бу нәрсә дигән сүз? Хатын-кызларның дәрәҗәсе бик булган. Һәм ул татар ханлыкларында сакланган.
Менә кай вакытта еш кына аңлаймыйлар. Ни өчен Сөембикә бер вакытны бер үзе генә кичкенә баласы белән тәхетне саклап утыра алган. Аны шундый хак булган чөнки ул бит Мангыт кабиләсеннән Идегәй нәселеннән. Аның артында Нугай урдасының кеше тора. Менә татар хатын-кызлары шул заманнардан бирле югары дәрәҗәдә саклаганнар һәм шуңа күрә бездә соңрак дәврдә дә хатын-кызның статусы гел югары булган. Сез беләсез инде, мөселман дөньясында бердән-бер казый Мөхлис Абуби 20-нче йөз башында безнең сайлап куелган. Әгәр дә ул безнең теге борынгы традиция булмаса, хатын-кызларны югары иттереп карау тора, сары сайламаслары. Ул гарәп дөньясында күз алдына китереп булмагандай берне, булмаган анда. Бездә мәсәлән Касып ханлыгында Фатыма соңгы правительница, солтанша, үзе бер үзе утырган тәхеттә 17-нче гасырдагы ул соңгы теге Касып ханлыгын юкка чыгарганчы ул тәхет биләгән. Һәм безнең үзебезнең Казан ханлыгында менән Нур Султаннарында алар әһәмият роль уйнаганнар. Нур Султан Кырымга киткәч әһәмият роль уйнаган, Мәскәүдәге Иван Грозный белән аралашканында, хатлар язган шул дәврдә ни кешеләр белән аралашып. Иваныч белән Гәүһәр шатлар статуслары югары булган. Мен сезгә аңлаттым шуның өчен, теге бу иске традиция белән бәйле. Аның тагы да борынгырак әһәмиятле яклары да бар. Менә мен сезгә әйттем бит инде, Шыңгыз хан нәселе кайчандыр чыккан бер кабиләдән. Ләкин алар кабиләдән өскә күтәрелгәч, алар бөтен кабиләләр өстенә басканнар. Шундыйда аларның үзләренең элекке кабиләләре исән калса да, ул инде аларга турыдан-туры карамаган. Ул аерым кабилә буларак яшәгән. Булар югары күтәрелгәннәр. Ләкин бит әле бу Шыңгыз хан нәселен теге Тәңре белән аралашучы югары даирәдәге бөек бер ырыкка әйләнгәннәр бит инде булар. Алар күк капугы белән тиңләгәннәр буларны, күк белән. Бит әле җирдә бар. Буларның реаль тормыш алып баручы кабиләләр, күп кенә кабиләләр бар. Бит ул уйлап карасаң, хатынлар кабиләләре булып чыга. Булар янында кабиләләр барса, шушы 4 хатынның кабиләләре булып чыгалар. Димәк, халык хатынныкы була. Халык, бигрәк тә якындагы халык. Шуңа күрә син да теләсәләрсә кылана алмыйсың, чөнки бу кабиләләр барысы күзәтеп торалар, аларның бәкләре күзәтеп торалар, бәкләр синең янында гына торалар. Менә ул хатын-кызларның статуслары шуннан да килеп чыга. Аерым бик статус ул закон нигезендә һәм теге традиция нигезендә барган һәм узак кына сакланган. Мен сезгә моны сөйләп тормасам, ул кызыклы түгел, әһәмиятле шунда, чөнки безнең әзрәк баш тарихтан без чыгарга тиеш социологияда татар хатын-кызларының аерым рольләре шуннан килеп чыга ул. Чөнки барыгыз да беләсез, ул теге җәйчелек чорында хатын-кызларның бездә шулай урыннары югары булган. Электән килгән традиция. Хәзер инде мин сүземне йомакларга таба алып барам. Да Алтын Урданың сәяси төзелешләре турында сөйләшкән вакытта безгә йомак йөзенә әйтәм инде. Берничә әһәмиятле нәтиҗә. Беренче, Алтын Урданың төп халкы татарлар. Бу сәяси властьта торучылар, татарлар, властьны тотучылар. Ягъни армия алардан тора, дәүләт структурасы алардан тора. Һәм җирле власть та алар кулында, татарлар кулында. Бу хәрби сәяси система. Теге шундыйда төбән башлыклары уйнаганнар губернаторлар ролен. Һәрбер төбәкнең башында алар булганнар. Монда хәрбиләр белән бергә, гаскәр белән бергә була хәрәкәт иткәннәр. Бусы бер нәтиҗә, икенчесе өлкәләр буенча караган вакытта төрле өлкәләрдә, төрле җирләрдә башка халыклар да яшәгәннәр. Бер генә халык түгел. Шуңа күрә башка халыкларда без таныйбыз. Кайбер урыннарда алар акрынлап теркиләшеп татарга әйләнгәннәр, татарлашып, кайбер урыннарда шул кеш сакланганнар. Шуңа күрә Алтын Урда ул күп милләтле дәүләт булган шундый империя.
Һәм шул империяга яраклы структураларда булган. Әмма игътибар итегез, өченче нәтиҗә. Монда хан власте автократик булмаган, хан үзенә хөкем итмәгән. Монда үзенә күрә үзенчәлекле дала демократиясе яшәгән. Ягъни корылтай хәрәкәт иткән. Һәм корылтай içindəgi aksiyaklar, bəklər qatnaşqanlar işlərdə. Həm xan semiyası yalğız gına bulmağan, ol 4 qabilədəgi qabilə bəkləri bilən birikən bulğan. Həm soңғы bir nəticə. Siz iqtibar etəgəz bu sistemanın ruslarga yığıntısına da. Əgər də siz orta ғасыр rus alsağız yıl yazmaların, Rus askerleri bulay tasvirlana. Qozan'a kelgəndə şulay kelgən. Mesela Иван Грозный. Полк левой руки, полк правой руки. Rus askerleri. Ortada Великий князь. Bu Tatar askerlerin tüzülüşü bilen bəyli. Un qanat, ham sol qanat degen söz. Ise Мәскәүдә булган битендә Боярская дума. Патшаны да күтәргәннәр тәхеткә, Боярская дума. Бу Боярская дума шунлыкта Алтын Урдадагы курултай. Шуннан мисалы шуннан алынган. Чөнки анда утырган боярлар шушы князьләргә тиң булганнар, һәм алар шул эшләрне башкарганнар. Явыз ягын бит Мамайның кабиләсеннән. Нәселе ягыннан. Ансайры мәсәлән, бирасыклар бисагыннан бу җәкчедә түгел. Димәк, русларның сәяси системасы менә бу Мәскәү патшалыгына бигрәк тә үзенә алган күп кенә Алтын Урда чорындагы институтларны, аларны үзәрәк үзгәрткән, ләкин ише шул казып карасаң, шул мәсьәлә килеп чыга. Хәтта менә Uzak kısa vakitler Ruslar başında turganlar gel Великий князь деген kişiler. Kim ol Великий князь? Великий князь деген титул, mesela Mamayның tituluna туры килә. Темник. Ягъни бәк. Бәкләрнең бер төре. Шуңа күрә, әгәр дә Казанда хан утыра икән, Шыңгыз хан тукымы, ул Иван Грозный кешәйгәнче аңа үзенә тиң дип карый алмаган. Ул бит аннан түбәндәге бәк кенә. Һәм шулай караганнар да. Менә руслар кешәйгәннән соң, һәм Иван Грозный зур җиңүләргә ирешкәннән соң, Иван Грозный башта ала Казан ханлыгын, Астрахан ханлыгын, Себер ханлыгына кушыла. Шул вакытта Иван Грозныйның гербында барлыкка килә таҗлар. Игътибар итсәгез, русларның башлангыч гербларында башта 2 герб була. 2 бөркетнең 2 башында аны берсе Казан ханлыгының таҗы, икенчесе Астрахан ханлыгының таҗы. Бираздан соң Себер ханлыгының таҗы да барлыкка килә. Шушы дәүләтләрне алганнан соң гына Иван Грозный ала үзенә Царь деген титулны. Царь ул хан деген сүз. Европада башта моны танымыйлар бу титулны. Ничегән Иван Грозныйның бабалары Великий князьләр булганнар. Әмма Иван Грозный аңлата. Менә дип мин буйсындырдым татар ханлыкларын, алар минем ичке дәүләт эченә керделәр. Шуңа күрә мин югары күтәрелдем. Ягъни Иван Грозный бер дәврдә шушы патшалыкларны, ханлыкларны кушканнан соң, инде царь дигән титулны аңлата башлый, император дигән титул белән тигезли башлый. Европа башта тарихи килми байберләрне. Но реаль рәвештә шулай булып чыга. Чөнки Алтын Урдада үзәктә утырган хан Европалар тарафыннан танылган император буларак. Шуңа күрә менә русларның кешәюе һәм сәяси яктан яңа титуллар аулары татар ханлыкларын буйсындыру белән бәйле. Шуңа күрә менә бу шулай ук русларга татарларның сәяси яктан йогынтысы дигән сүз. Аны шулай дип карарга кирәк тәген.
Но монда сөйләсәң тагы сөйләргә була әле. Менә ул русларның герблары дагы шунда татар ханлыкларының кошлары белән бәйле. Ну башка аерым бер мәсьәлә. Моны без бөтен вакытта карарбыз. Шушының белән төгәллим, сорауларга җавап бирәм. Тыңлыйм. Сез әйттегез, калганнар ягыннан bunlardan килгән шушы 4 основа дигән. 7-нче гасыр һәм 13-нче гасыр димәк бу барыбер онытылмаган. Онытылмаган. Чөнки гуннардан моны үзләренә алганнар төркиләр, борынгы төркиләр. Төркия ханлыгында шул система булган. Менә бу көнчыгыш, көнбатышка бүленешләр ул шунлыкта шул гайберләр. Ул үзенә күрә бик борынгы дала традициясе, бәлки ул әле гуннарга кадәр булгандыр. Мөмкин анысы дагы. Ул борынгы традиция. Ул үзенә күрә бер структура. Менә мин уйлыйм, иң башлангычлары нигә 4? Чөнки кабиләнең үзәге булган, яисә шушы берләшмәнең. Бөтен яктан да үзен сакларга кирәк булган. Төн яктан да, көнчыгышында, көнбатыштан да. Шуңа күрә менә шулай 4 кабилә утырганда, шулай иттереп шул саклаучылар ул чынлыкта. Ядерне саклаучылар. Икенчесе, 1357 елда булган эпитафиялар онытыла. Ул чума белән билгелеме? Ну, мин әйткәнем аны, бәйле булган дип санаучылар бар. Мәсәлән, минем милләттәш һәм дустым Юлай Шамилыгылы, аның аерым мәкаләсе бар. Ул аның мәкаләсенең исеме «Конец булгарского языка» русча. Ул әйтә, эпитафиядә тел югалганнан соң, димәк, булгарлар югалганнар дигән сүз. Ну, бәлки сразу югалмагандыр шунда ук, әмма процесс барган шундай. Ике сорау. Беренче сорау. Менә бөтен хәзерге официаль тарих китапларында, менә Россиядә хәл иткән, язалар Явыз Юган баштан шул хан царь дигән титулын алып, аннан соң гына Казанны яуларга бара. Бу дөрес түгел булып чыга. Андый тырышып карый Иван Грозный. 1549 елганы аңар царь дигән титулны биреп карыйлар. Әмма Европада берәүдә танымый. Шу боярлар бирә. Үзләре. Ул бит менә син үзеңне теләсә көн ватыйсың. Мин мәсәлән үземне матур һәм шибәр һәм яшь дип атарга магу. Мөмкин. Әмма бит сине күргә тиешләр башкалар да. Әгәр дә сине танымыйлар икән, син әле патша түгел, царь түгелсең. Алтын Урданың территориясен күбесен җыгач, Крым ханлыгыннан башка Европа дәүләтләре таныйлармы инде? Шуннан соң ул дипломатларга шундый эшләрне куша. Сез аңлатыгыз. Минем хәзер кул астында шундый ханнар бар. Мин шуңа күрә югары күтәрелдем. Хәтта шул нәрсәләр килеп чыга. Аңар шундый традиция булмаган. Иван 4-нче Касым тәхетенә кешеләрне, шыңгызларны хан итеп үзе утырта башлый. Ул бит хан итеп утырткач, үзе дә хәтта ханнан да югарырак булып чыга, император булып чыга. Ул менә шуны уйлап эшли шулай берләрне. Танысыннар өчен үзенең биеклеген. Шуңа күрә әкренләп ул традициягә керә. Шул вакытта Крым ханлыгы бик көчле бит, һәм әле ничә йөз еллар Мәскәү дәүләте, аннан соң Петр вакытыннан империяда, Россия империясе дә түли ясак Крым ханлыгына. Шул вакытта Европа дәүләтләре ничек карыйлар Крым ханына һәм Мәскәү царина. Кем менә алар өчен биегрәк, ничек менә сәяси ягыннан? Менә бик кызыклы мәсьәлә, чынлыкта русларда шундый традиция күзәтелә. Һәм ул язылган, ул китаплар бар. Руслар гел качырга тырышалар Крымга ясак түләгәннәрен. Яңа термин уйлап табалар. Выход дигән сүз мәсәлән. Выход ул мин ирекле рәвештә бирергә дә мөмкин дигән сүз, шундыйрак, теге нейтральрак термин. Кай вакытта аларны бүләккә алмаштыралар, бүләкләр җибәрәбез дип трактовайтлар. Бу дипломатик тел шундай. Әмма Крым ханнары үзләрен һичшиксез Мәскәү хөкемдарларыннан югарырак дип санаганнар. Крым ханнарының хәтта сакланган документлары бар, алар төрек солтаннарына караганда үзләрен югарырак дип санаганнар, Крым ханнары. Чөнки аларның барлыкка килүләре затлырак. Аны аерым лекция ясарга булган өчен ул башка әйбер, но шулай дип санаганнар. Шуңа күрә бу әйбер традициясе тиз генә теге руслар теләгәнчә барып чыкмаган, башкаларда булган. Ну, Европада әкренләп барып таныганнар, рус патшаларының теге аерым хөкемдарлар һәм югары дәрәҗәдә икәннәрен әкренләп кергән. Тиз генә кермәгән, бер елына түгел.
менә меркитларны алсак, калмыкларны алсак, алар теге борынгы заманда югары кабиләләрдән булдымы? Затлы кабиләләрдән юкмы? Калмыклар һәм меркитлар. Ну, меркитлар бик югары дәрәҗәдәге түгел. Чөнки меркитларның бабалары белән Шыңгыз хан сугышкан. Һәм аларны җиңгән, тормар иткән. Шуңа күрә алар Шыңгыз ханның дошманнары буларак югары тора алмыйлар. Калмыклар ул ничек дип әйтим, монголларның бер тригенә, һәм алар бу кабиләләр Шыңгыз хан вакытында гомумән булмаганнар. Алар соң дәвр кабиләләре. Сез әгәр дә чагыштырып карасагыз, мәгълүматлар бар. Монголларның 16-17 йөздәге кабиләләре Шыңгыз хан заманында кабиләләр составыннан нык аерыла. Бик күп кабиләләр Шыңгыз хан вакытында булган кабиләләр юкка чыкканнар. Яңалары барлыкка килгән. Шуңа күрә ул теге монголлар турыдан-туры Шыңгыз ханның дәвамчылары дигән сүз дөрес әйтер түгел. Ул Шыңгыз хан заманында халкы башка булган, аның күпчелек якта башка булган. Аннан соң Шыңгызларның үзләрендә нинди дин булган? Элитада, бу нәселдә. Ну, башлангыч борынгы диннәре белгиле мәҗүсилек, тәңрешелек. Шаманизм дисәндә була, шаманлык. Ул шушы Үзәк Азия өчен гомуми дин. Аның калдыкларын хәзер дә Алтайда күрә аласыз. Алтай халыкларының кайберләре әле хәзер дә шул мәҗүси диндә. Әмма монголлар бик иртә буддизмга бирелә башлыйлар. Будда диненә. Барысы да түгел. Мәсәлән, инде сезгә бик таныш булган Алтурдагы ясалган Жуши бер баласын бер кечкенә вакыттан ук мөселман ислам диненә тәрбияли. Шундай буйрык бирә ислам диненә тәрбияләргә. Чөнки Жуши кулына әлегә Урта Азия, анда мөселманнар күп була. Һәм Жуши уйлый, монда хөкем итәсе булса, мөселман булсаң яхшырак булырга мөмкин дип. Һәм баласын шулай тәрбияли дә. Һәм ул дөреслеккә булып чыга. Шундыктан берке хан чыгыннан мөселманнарга таянып, Алтын Урда тәхетенә күтәрелә. Шуңа күрә аерыла башлыйлар дин ягыннан Шыңгызлар. Кайберләре хәтта христиан динендә кабул итүчеләр булган. Мәсәлән, Батый ханның бер улы Сартак христиан динендә булган. Христиан дине монголлар өчен бөтенләй ят дин түгел, чөнки Үзәк Азиядә христианнарның бер төрле урнашкан булган, алар булганнар анда. Мәсәлән, сезгә бик таныш булган Киритлар кабиләсе, алар бик иртә христиан дине кабул иткән булганнар. Ул теге башка төрле христианлык, но бары христиан дине. Историяннар башка төрле христианлык. Аны татарлар катланды дип әйтте, Киритл булса алар. Алар нинди кабиләдән торган? Барсы да саныйм. Төп кабиләтләр менә татар кабиләләре арасында санап китәм хәзер. Монгытлар, Кынгыратлар, Кыятлар, Быркытлар, Барын, Салжыгыт, Кинегес, тип кабиләләрдән. Ну бар башкалары да алары Алтайдан килүчеләр. Мәсәлән, Табын кабиләсе, Уйшын кабиләсе, Ширин кабиләсе, Кыпчак кабиләсе дә булган. Аерым кабилә дә бар Кыпчак исемле. Без булган димәк, без инде булмаганбыз. Икенче урында. Икенче урында кызганча каршы. Сез өзегезне булгар дип саныйсызмы? Аннан соң карагыз, менә без күп сөйләштек бүген күчмә халык. Гафу итегез, менә сез уйлап карагыз. Сезне яулап алганнар, зур көч кулланып. Яулап алынгач битендә син беренче элита була алмыйсың. Килеп утыручылар, менә мәсәлән, Франциядән чыкканнар, Вильгельм завоеватель, тегендә килеп утырганнар, англосаксларны буйсындырганнар. Әле анда 150 елны француз телендә сөйләшкәннәр. Тегеләр караганнар битендә кара халык, бытлы буларак. Ну шулай була инде ул, ишетәсең аны. Менә сез күп итеп сөйләдегез, 2-3 миллион күчмә халык яшәгән ди. Аларның күпме анда
сарыклары, кәҗәләре булган һәм башкалар. Һәм менә авылда яшәгән күпме халык шул вакытта җирне караган, кемдер нәрсәдер үстәткәннәр бит ашатканнар, халыкны шәһәрләр шул 100 шәһәрдә. Менә аның турында нидер информация кыскача гына бирә аласыз? Кызганыч каршы юк. Менә без белмибез. Шәһәрләрдә гомумән алганда күпме халык яшәгәнен белмибез. Айрым шәһәрләр буенча бар шундый якынча санаулар. Гомумән бөтен шәһәр массасы буенча аны санау юк. Авыллар буенча шулай ук юк. Авыллар буенча санау өчен безгә алып бара кирәк һәрбер авыл булган җирдә археолог казулар. Ул кытычкы зур көч таләп ителә, һәм тиз генә эшләнә торган әйберләр түгел. Но мин уйлыйм, якынча санарга була дип аны, әмма бик төгәл мәгълүмат булмаячак. Шуңа күрә без пропорцияны бик яхшы белмибез. Күчмәләр күп булганнар, утырак тормышта күп булганнар, якынча гына. Сез уйлаганча 50-дән 50-гәме? Минемчә кимрәк. Кимрәк. Бик зур рәхмәт. Бүген бик кызыклы дәрес булды. Тагын көтәбез. Минем бер дәксе идегәй дастары буенча булачак әле. Бик зур рәхмәт.